Соңгы кыңгырау бәйрәме. Бар кеше өчен бу тантана гомердә онытылмаслык булып, күңелләрдә уелып кала. Гомернең чабып үтүен быелгысы елны инде татлы балабыз Фатхуллина Юлия Фәрит кызы өчен яңгыраган соңгы кыңгырау чыңы аңлатып узды. Дип башлаганнар котлау сәламен әнисе Фәния Рөстәмовна, әтисе Фәрит Адельшевич, сеңресе Аминочка. Әбиләре Фәридә Хамидулловна һәм Роза Шикуровна. Апасы Әлфия, тормыш иптәше Ринат, уллары Амир, Азизовлар гаиләсе. Әле яңа гына 2010 елның 1 сентябрендә без, кояшыбыз Юлиябезне кулыннан тотып, олы бантлар бәйләп, мәктәп бусагасын 1 сыйныфка атлап кергән идек төсле. Беренче көннән үк шук, шаян, җаваплы һәм шул ук вакытта җитди балабыз сынатмады. Бары яхшы билгеләргә генә укып, төрле белем, сынау һәм спорт чараларында да актив катнашты. Мәктәп белән бергә балалар сәнгать мәктәбендә тәмамлады. 7 еллык хореография факультетында укып, Россиянең төрле почмакларында үз коллективы белән чыгышлар ясап йөрде. Казан, Самара, Санкт-Петербург, Пенза һәм башка шәһәрләрдә дә алар уңышлы чыгышлар ясады. Балалар сәнгать мәктәбен бишле билгеләренә генә тәмамласа да, ул иҗаттан бүген дә читтә тормый. Хәзер дә Шатлык бию ансамбленең әгъзасы булып сәхнәдә бәхет кичә. Новоспасск районының бар чараларында, бәйрәмнәрендә дә алар көтеп алынган һәм тамашачы белән яратылган биючеләр булып торалар. Олы горурлыгыбыз булып, балабыз татар мәктәбендә укымаса да туган телен яратып, хөрмәт итеп яшәде. Моның дәлиле буларак милли «Яратам үз телемне» дип исемләнгән сәнгатьле уку бәйгесендә лаеклы 1 урынны яулау булды. Быелгысы елда Юлиябез белән бер рәттән соңгы кыңгырауны 2 татлы кызыбыз Аминочкабыз да ишетте. Ул 1 сыйныфны гына тәмамлады быел. Апасы аңа бар яктан да олы ярдәм һәм таяныч булды. Юлиябез гомумән кешеләргә ярдәм итәргә ашкынып тора. Аның ягымлылыгы таң калдыра. Булдыклы, тырыш кызыбыз әти-әнисенең иң беренче олы ярдәмчесе. Җаныбызны үзгән балабыз, яраткан сеңлебез, сөекле онугыбыз. Рөхсәт ит сине соңгы кыңгырау бәйрәмең белән котларга. Без сиңа карап, үзебезнең яшьлегебезгә кайтабыз. Синең елмаюыңнан яшәргә дәрт алабыз. Әле ярый син дөньяга тугансың да, безне бәхетле кылгансың, балам. Мәктәп еллары алар бик матур, мөгъҗизалы, сәер, шатлык һәм уңышларга тулы елларың булды. Алда да сине бердәм дәүләт имтиханнары көтә. Без беләбез, син сынатмыйсың. Һәр вакыт сиңа ышанып яшибез. Булдыклы булуыңны имтиханнарыңның нәтиҗәләре дә дәлилләсен. Уңышлар синең янәшәңдә булсын. Һәр вакыт сине фәрештәләр саклап йөртсеннәр. Раббым, үзең теләгән, сайлаган уку йортына кереп, яраткан һөнәреңне үзләштерергә язсын. Ә без, ике якта булган фәрештәләрең кебек, сине һәр вакыт саклап, тормышның әше җилләреннән яклап йөрербез. Барыбыз да сине, балам, яратабыз. Бәхетле бул, тәүфыклы бул, татлы алмабыз. 11 ел мәктәп еллары үтеп китте, тоймадык. Әйтерсеңлә шуның кадәр без дөньяда тормадык. Аркаңа сумкаңны тагып, инде чыгып китмәссең. Көндәлеккә бишле куеп, бүтән кайтып кермәссең. Алла бирсә, синең юлны Аминабыз үтәчәк. Синең сыман чәчкә булып, матур булып җитәчәк. Сиңа, балам, теләгебез, уңышлар имтиханда. Бер нидән дә курыкма син, әти-әниең булганда. Я бер Аллам, саклашы син бу матур кызыбызны. Уң итсен дә, тигез итсен барасы юлыгызны. Бүген дә 2 яклап син аппак бантиклар илдең. Әйтерсеңлә тәүге тапкыр мәктәп киемен кидең. Бик тиз үтте бу вакытлар, кайтарып булмас хәзер. Синең өчен йөрәгебез без ут йотарга әзер. Саулыклы бул, котлы булсын соңгы кыңгырау көне. Имин үтсен, тыныч булсын алда килгән һәр төнең. Кадерле Юлия, без дә якыннарыгызның изге теләкләренә ихластан кушылабыз. Алда да олы уңышлар телибез һәм бүләккә матур җыр яңгыратабыз.
Карандашым, китабым, узды китти yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bulunuz dostlarım. Карандашым, китабым, узды китти yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bulunuz dostlarım. Bir derste yüzüp gitti 11 yıl vakit. Koridorni teneffüste o'tganda shabut. Oshiqqan biz bo'lib chiqdi biz birda yuqqa. Tübelip qarab turamiz cheksiz ufuqqa. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Zor turmuşlarga start bire so'nggi qing'irov. Tushkagina kirar endi darslar tuzlov. Turmush formulalarında singdirdi g'aybat. Qonat qo'ygan o'qituvchim, sizga ming rahmat. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Turmuş zor qolalar şovlay tulay tura. Harbiy xizmat bich paketlar o'tirmabız yillar. Zachotkalar tavgisi uyqusiz tong ottiru. Nindi hunar saylasak da maqsad shun kishi bo'lu. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Karandaşım, kitabım, uzdi ketdi yıllarım. Defterim hem pinalım, sağ bo'lunuz dostlarım. Karandaşım, kitabım,